7 may Әгірже районы. 2 машина қара-қаршы бәрілішіп, 4 кіші хәлек болды. 9 һәм 3 яшьлек 2 баласы белән әни кіші һәм қаршыяк баласыга шыққан машинаның йөртүчесе 26 яшьлек егет. 9 may Чистай районы. 20 тонналы йөк машинасы қаршы полосага чыгып, 9 кеше утырган микроавтобуска бәрелә. 5 кеше хәлек була, 4-се хастаханәгә эләгә. 10 may Биектау районы. Кара-каршы 2 машина бәрелешеп, ир-ат шунда ук хәлек була, аның пассажиры хастаханәдә җан бирә. Бу майның беренче 10 көненең иң аяныч нәтиҗәсе. Кеше үлеменә китергән хәлакәтләрнең яртысы бәрелешү аркасында килеп чыга. Двигался он действительно очень высокой скорости. Әгерҗедәге шаһитлар сүзенә караганда, бәрдергән машина бик югары тизлектә барган. Шуңа ул идарәне югалта. Башта юл читенә, аннан каршы як полосага чыга. Каршыга килүче машинадагы 3 яшьлек баланың махсус утыргычта булуы да аны коткарып калмый. Бу бәрелүнең көче турында сөйли. Хәлакәтләрнең бер өлеше җәяүлеләрне бәрү, тагын берсе каршылыкка килеп бәрелү. Туктап торган транспортка бәрелү һәм велосипедчыларны күрмәүдә җитди аварияләргә сәбәпче була. Куркыныч хәлакәтләрнең сәбәпләре нидә соң? Иң күп очракта бу алдан барган машинаны тизрәк узып китү теләге дип белгечләр. Хәлакәт сәбәпләре арасында тагын машина белән идарә итү тәҗрибәсе 2 елдан азрак булган кешеләрнең кагыйдәләрне үтәмәве, машина йөртү хукукы булмаган кешеләрнең транспорт белән идарә итүе, рульдә исерек килеш йөрү. Я сам за рулем ездил 50 лет. Димәк, нигездә зур бер сәбәп ул машина йөртү культурасы, ягъни транспорт белән идарә итүченең юл кагыйдәләреннән ничек каравы, үтәве, үтәмәвен атарга мөмкин. В целом работа комиссии должна обеспечивать и проводить планомерную работу не по исправлению ситуации, а по недопущению. Белгечләрнең берничә тәкъдиме бар. Әгерҗедәге авариягә бәйле рәвештә бер тапкыр машина йөртү таныклыгын алдырган кешеләргә таныклыкны икенче тапкыр алганда теория генә түгел, йөреп тә имтихан бирдертә башларга тәкъдим итәләр. Икенчедән бер-берсенә каршы хәрәкәт итүче якларны аерырга, машиналарга бер-берсен узырга ярамый торган участокларда юл тамгаларын, күчәр сызыкны гына түгел, ян сызыкларны да термопластиктан ясарга. В этой связи в местах, где обгон запрещен, шуңа күрә тамга ясаганда термопластик файдаланырга тәкъдим итәбез. Буяудан аермалы буларак ул озаккарак җитә, яхшырак күренә. Аеруча да куркыныч участокларда үзәк сызыкны да, юл кырындагы сызыкларны да тавышлы, эффектлы итәргә кирәк. Предложение Ленара Ринатовича по разделительной отметке, по предложению нанести пластиком. Давайте посмотрим и обсчитаем. Исән мин хәрәкәт итим дисә, юл машина йөртүчегә әйбәт итеп күренергә тиеш. Моның өчен иң беренче чиратта менә мондай юл билгеләре ярдәм итә, икенчедән юл тамгалары, әмма аларны даими яңартып торырга кирәк. Мисал өчен менә буларын 2020 елда ясаган булганнар һәм күргәнегезчә алар урыннары белән таушалган инде. Менә булары әле яңа гына сызылган сызыклар һәм алар әле тагын 1 ел хезмәт итәчәк. Мондай термопластик юл тамгаларын республикада соңгы 10 елда файдаланалар. Бу термопластик аның калынлыгы да бар. Ул закка чыдамлырак була инде ул. Калынлыгы күпме аның менә? Калынлыгы 6 мм тирәсе дип әйтегендә. Вакытында микростеклы шарики наносится, разметканы фара белән яктыртканда да ул билергә тиеш, ерактан күреп барырга тиеш вар ите. Әгерҗедә авария вакытында авария участогында юл билгеләре булмый, сызыклары күренми. Гомумән автоинспекторлар бу урында 6 төрле кагыйдә бозу очрагын ачыклый. Трассаны карап, төкләндереп торырга тиешле Главтодор-Транс оешмасы вәкилләре авария булгачта урынга килеп юл торышын карауны кирәк дип тапмаган. Это дорога на балансе Главтодор-Транс. Главтодор-Транс юлында 4 кеше үлде, оешма җитәкчелеге үз территориясендә ни булганын да килеп күрми. Транспорт министрлыгына тикшерү үткәрергә кирәк. А он даже не удосужился приехать и уточнить, что у него происходит, грубо говоря, дома. Оешма вәкиле комиссия утырышына да чакырылган иде, әмма ул шелтәгә җавап бирер сүз тапмады. Без аларга хәлакәтләрне киметер өчен юлларыгызда нинди эшләр оештырырга җыенасыз дип хатта юлладык, әмма тапшыру эфирга чыккан вакытка җавап алынмады. Менә Әгерҗе башлыгы әлеге юлның иминлеген тәэмин итү өчен өстәмә камералар куюны файдалы булыр иде дип саный. В целях повышения безопасности дорожного движения. Юл хәрәкәте иминлеген яхшырту өчен тагын 2 стационар камера куюны, тагын 1 мобиль камера алу мөмкинлеген карауны сорыйбыз. Безопасности дорожного движения. Юлларның иминлеген тәэмин итәргә тиешле куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар проекты буенча быел Татарстанда 4 миллиард сумлык төзекләндерү эшләре башкарырга җыйналар. Нәтиҗәсендә күрсәк иде ди хөкүмәт комиссиясе рәисе урынбасары. От каждого вложенного рубля в обеспечение безопасности дорожного движения мы должны получать максимальный эффект. Катышчакта акчаның кадерен белмибез. Акчаның сыйфатын тапмыйбыз. Ел сайын менә бюджет караганда үзебезнең где-то бер 39, менә узган ел 39 миллиард, быел 36 миллиард сум акча каралган. Бу ел сайын юлларның
хәлен яхшыртуга тота торган акчаларыбыз бу инде. Ну, бу акчаларны тотып, юлларны яхшыртып кына без иминлекне тәэмин итә алмыйбыз. Ни өчен? Иминлек өчен недән һәрбер машина йөртүчедән тора. Бүген республикадагы 4 миллионга якын кешегә 1,5 миллион машина туры килә. Һәр 3 кешегә бер автомобиль. Әле бу күрсәткеч ел саен 2-3%-ка арта. Юллар яхшырган саен халык тарту көче күбрәк булган машиналар ала башлаган, куәтле машина тиз йөрисә килү теләгенә китерә. Тиз йөрү исә иминлек дәрәҗәсе кимүгә. Рания Абдрахманова, Ленар Хоҗиәхмәтов, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы.